Син моңарчы кеше булмаганың, син булганың кукуруз. Барып өйләнәдер аңа. Эй, киләле. Бу бик идеализировать иттең инде син. Булдымыни шушы? Булды. Шушы, это все, что ты помнишь? Вообще белмисез дә бер нәрсә дә сез. Барыгыз китен. Блин, миңа надо Бывший. удалить, пока он күрмәде. Блин, не мне шундый сораулар ул вообще. Әйтәм, миңа переезжать итәбез дим. Вот. Стоп, так ты смог сказать, бар кит. Сине яратам. Исәнмесез, дуслар! Менә бит ул наконец-то иң кызыклы, иң көлке, иң кызык шефский выпуск безнең башлана. Без нинди шоуга килдек, Рәшат? Безнең шоу Страштыргалаштыра юк, тагын тагын. Сораштыргалаштыргала! Безгә бирелгән монда вопрослар. Хәзер без аны укыйбыз, бер-беребезгә сорыйбыз. Без әле бу сорауларны күрмәдек. Әйе, Нинди сораулар ишетмәдек. язылганнарын безгә монда менә подготовили. Әйе. Сораулар хәзер инде менә бер-беребезгә сораулар бирәбез. Әйдә, син башлап җибәр инде. Ты готов? Әй, давай. Мине, ә мине беренче тапкыр күргәч нәрсә уйладың? Прям беренче тапкыр күргәч? Беренче тапкыр күргәч. Безнең вообще же беренче тапкыр күрү э, бер-беребезне ул библиотекада булган иде. Э. Безнең э, очрашу инде. Да, мин әллә нәрсә дип уйламадым анда, просто сине күрдем, как бы, утырадыр идең. Мин вообще нинди мизгел белән килдем анда. Мин килдем, о, сниматься итәбез дип, о, хәзер кызык була инде дип. Мин анда шул уй белән килгән күбрәк. Ну, я рада. Давай тогда, әйтимме кайсы вакытны, когда ты сел в машину тогда, вот тогда. В машину когда? Беренче Когда мы тапкыр ехали. машинадан? Да. О, вот это Илюсә! Юк, на самом деле, алай дип уйламаган идем мин, потому что мин сине блогер дип уйламаган идем бит ул көнне. Дип белгәнең бит А, инде, уже- син бит инде уже белгәнең, миңа бит инде пообщаться сообщениелар язган, язышкан идең вакытны. Просто не помню даже ул мизгелне, честно говоря. Просто мин бит память шундый менә теге чикерткә сыман, өч өч секундта онытам. Просто как бы уж киттек дальше. Булдымыни шушы? Булды. Шушы, это все, что ты помнишь? Все, что я помню. Кит инде. Вот минем вопрос инде, Э? матур. Мин сиңа беренче тапкыр яратам дигән мизгелне исеңә төшер әле. Ә, мин аны помню. Да? Мин аны помню. Ну-ка. Иртә белән тордык. Так. Хәзер иртә белән тордык. Мин киттем э, юынырга туалетка. Кереп киттем. Мин туалетта утырам, на самом деле туалетта утырам. Һәм телефонга сообщение килә. Балконга чык әле дигән. Әйтәм, әле юк, монда шылтырап бирде дип шикелле әйтәм, кабышып куя. Миңа телефонга сообщение килә. Хәзер бер заман балконга чыксам, карыйм, бу урамда басып тора. Кыш көне. Кыш көне, кыш көне бит инде ул Кыш вакыт. көне. Кар бар иде инде, короче, кар менә где-то менә моның хәлле тирә бар иде инде. Яуган иде, может, это как раз кышның башы гынадыр инде. Вот, чыгам, шул арада уже йөрәк ясалып куелган кардан. Ну, так инде, естественно. Топталган, теге топтап, йөрәк ясап куйган. Хәзер чыктым. И вот шунда ул миңа беренче тапкыр Син татарча әйттең микән, урысча әйттең микән, не помню анысын. Ну да, мин тоже белмим, яратам дидем бугай инде. Син яратам дидем соң шунда, или я тебя люблю дип әйттем, не помню анысын нәрсә дип әйткәнен точносын. Но вот в первый раз он тогда вот в любви признался инде. Әле син туалетка киткәч тә мин, блин, ха, ничә сәгать булыр микән? Тиз генә булыр микән? Әз генә булыр микән? Давай тизрәк, давай, чик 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 эшләп куйдым да, сине көтәм. И син чыкмыйсың да чыкмыйсың. Чыкмыйсың да чыкмыйсың. Мин әйтәм, блин, нәрсә, олы эшләре китте, что ли? И потом чыккачсын инде сөйләгәчсен, вообще кызык булды, инде матур булды. Я тоже ошады ул вакыт. И син анда төшердең еще. Э, Ул бик он сначала признался, бер тапкыр булды, аннан соң икенче, әдә мин хәзер камерага инде давай. Э, Безнең обычно да шулай, әйдә башта былай сөйлә, потом камерага сөйлә. Ашаганда да примерно шулай, тукта, подожди, давай әзрәк төшерәбез, потом ашыйбыз. Давай. Ха, минеме? Э, Бу точно минем хатын була. Тәкъдим ясын, ясыйм дигән мизгелне исеңә төшер. Да пауза ясап алырбыз инде. Рекламная пауза. Ту-ту-ту-ту-тум. Так. Ялкын журналы. Укыгыз. Ул бик шәп. Дальше давайте продолжайте. Так. Ул минем хатын дигәч. Бу точно минем хатын була, тәкъдим ясыйм дигән мизгелне исеңә төшер. Вот мин бит инде бик мечтатель кеше. Мин бик яратам вот э, ни прям уйланып ятырга, рәхәтләнеп, бөтенләй полный ход сочинениелар уйлап ятырга яратам. И менә 2 ел тому назад мин язган идем список. Прям вот алдым э, большая тетрадь. Алдым ручка и яза башладым. Нинди э, хатын кирәк миңа дип. Так, ул булырга тиеш э, пөхтә, матур, э, э, тәмле пешерергә тиеш. Без аның белән э, бер общий бизнес булырга тиеш, яраткан э, үзебезнең эшебез белән э, шөгыльләнергә тиеш, общий интереслар, э, әзрәк шаган, шундый бөтенләй язып бетердем дә инде. Потом э, ничәдер вакыт үткәч, бу бер оныткач, э, сине күргәч, э, шул фикерләрне кире искә төшергәчтен аңладым инде. Менә бит ул теге кыз турында мечтать иткән кеше. Кеше. Шундый вот. И чё? По всем пунктам соответствую, Михаил? Ну, она не по всем, конечно. Например, тәмне пешерү, да? Ну, бүтәннәр дополнять итә, бүтән пунктлар күбрәк чыккан, бүтәннәр әзрәк чыккан. Шулай дип котылыйк. Эй, Раушан. Так, икенче вопрос. Безнең турында нинди начар сүзләр яки гайбәт аеруча йөрәгеңә тия? Ну вот, кичә как раз таки блокта булды бит инде. Әйе. Минем, мине, минем ачуны чыгара то, что сине начинают обижать. То, что вот, син, Илюся, э, Рошана кеше иттең. Вот, кичә как раз таки про это мин анда әйттем. Высказалась бит инде. Вот именно шул факт тия. Әле самый кызыгы әле ни дияләр бит инде постоянно. Әле ул име миңа, миңа язалар шундый Раушан, шундый мондый мондый. Аннан соң Раушанның үзенә шул кешеләр язалар име. Синең белән генә Илүсә расцвела. Әйе. Бигрәк шәп кызга әйләнде хәзер синең белән генә булгач. Әйе. Ә миңа Раушан шундый мондый. Кәкре бөкре. Шулай, шулай, шулай язалар обязательно. Э? Без этого никак, әйе. Шул бер кешеләр. Шул бер кешеләр. Соңгы тапкыр без ни өчен талаштык яки әйткәләштек? Әйткәләштек, ну без на самом деле вот мин шул яраткан вакыт, э, ну яраткан әйберем бар, что без нык талашмыйбыз. Кычкырша, теге әйберләр җый, бар әниеңә кайтып кит. Синдә яшибез, потому что. Ансы ярай юк. Вот, әйтәм, миңа, миңа переезжать итәбез дим. Вот. Стоп, так ты смог сказать, бар кайтып кит. Бар әниеңә кайтып кит. Бар әниеңә. Э. Вот, миңа шул ошый, что без менә нык иттереп кыз, кыз, ну, кызмыйбыз, нык иттереп талашмыйбыз, без... Э, бер кыздык бит. Бер кыздык бит. Бер кыздык бит әйбәт кенә. Кайчан, не помню анысын. Потом парк, парк Победадан соң не, вечный огоньда утырдык. Ә, ансы булгандыр инде, әйе, ансы булды. Но миңа шунысы ошый, без бит э, менә кызып сөйләшсәк тә, әйме, безнең э, ни бар? Теге психологический мотивлар бар. Без утырабыз, сөйләшәбез, э, кто не прав, кто прав, ничек әйбәтрәк эшләргә можно было ул вакытта. Үзебезнең талашкан җиребездә разбор ясыйбыз. Ничек менә монда булыр иде, менә болай булыр иде. И ул онытылып калмый әллә кайда. Без аны э, үзебез кстати, уйга вот калдырабыз. Даже бүтән бүтән парларга дагын бездән совет. Инде э, вот хәзерге вакытта вот что-то случилось, бер нәрсә булды, и сезнең ул күңелегезгә тиде икән, вот шул ук моментта лучше аны әйтергә и проговорить хәзер үк. И хәзер үк шул ук вакытта аны аңлашырга, киңәшләшергә, нитергә сразу. Вот миңа, допустим, ошамады синең шулай әйткәнең. Вот, допустим, кичә мин э, бик кызып китеп лерчикны карап, не, Литиктан, короче, почти 10 меңгә бер товар заказ бирдем, әйме? Раушанга әйтмичә. Миллион җиңәм дип, короче, инде. Миллион җиңәм бит мин. Хәзер җиңдем. Ике гель душ чыкты бугай шунда. Нет, ай аны Раушан әйтәм, хәзер син минем әйтәм, әрлисең инде дим инде. Нәрсә соң, нәрсә шаң итәң ди. Әйтәм, вот шулай, шулай. Менә аны миңа мине белән киңәшләшергә ярамыймы? Вот хәзер без бит туйга әзерләнәбез. 10 мең акча күп акча бит инде ул. 10 мең акчага аңа күпме әйбер эшләргә була. Нишләп аны әйттең, ниттең, болай иттең. Менә шул вакытта, получается, мин уже үземнең нине аңладым инде теге җүләргән икәнемне. На самом деле, если бы я сказала, допустим, Рошан, мен таких бы ни нәрсәне поступков не совершала бы бит инде. Вот. И шул вакытта разбор эшлисең дә инде, ага, аңлыйсың, что син әзрәк кенә бар инде синдә дип инде. Вот, лучше әйтеп эшләргә. Лучше теге, это все равно это семейная жизнь уже, мы идем к семейной жизни. Лучше, как говорится, тонуть сообща Ну, или юк, идти дөрес. сообща Бик, рука в бик руку. банально булмаса да, но утырып сөйләшсәгез, самый теге выход инде. Вот, язып куегыз. Икенче, өченче вопрос миннән. Тукта, минме, синме хәзер? Мин. Ә юк, син, мин синекен, минекен әйттек. Безнең кайсыбыз күбрәк акча эшли? Ту-ду-ту-дун, ту-ду-ту-дун, ту-ду-ту. Вообще-то, безнең хәзер Общий бюджет. Общий бюджет. Семейная жизнь начинается. Семейный, Это, аның ни дә бар әле, предусловиесе дә бар әле. Минем акча, это минем акча. Рошанның акчасы тоже минем акча. Так что өйләнегез. Юк, а если честно, да, это как бы не секрет, мне кажется, и вам это понятно, что пока что, да, у меня больше, потому что, естественно, у меня и блог танца, у меня 160, 160 мең подписчиклар инде, Рошанның ничә син хәзер? 36 мы, 37? 37 бугай, не? 37. 37 мең. Ну, естественно, понятное дело, что минем реклама кыйбатрак тора. Без блогерлар бит инде. Вот, ә Рошанныкы әзрәк рекламасы. Так что реклама кирәк икән, языгыз. Әй, минеке дешевле. Бар Илизален снимать надо. Точно. А, кстати, күп кешеләр хитрят, вот так все равно бергә төшерәсез. Зато Рошанда ни, әзрәк акчаны түләргә. Да. Так же получаешь рекламу. Да. Давай дальше. Мгм. Син за звездочки, что ли, кызыл төстә әле бу? Ничә? Юк, болай әйтәм. Әйдә, әйдә, сора. Мине дусларың, әтиәниң белән таныштырганда нинди уй бар борчыды? Блин, не шундый сораулар ул вообще. Ну вот, не, ну алай борчымады инде бер нәрсә дә, мин просто күрсәттем. Вот, мин еще, кстати же, мин кайттым, мин бит сөйләштем әниләр белән, мин кайттым, әйттем, вот мин аңа өйләнәм. Алар әйтәләр, бей, ну, болай әйттерделәр дә, бер ике өч секунд уйлап тордылар да, ярар. Мин әйтәм, нәрсә әйтсәгез дә әйтәсез инде, мин барып өйләнәдер инде аңа. Ну, как бы минем үземнең жизнь. Тормыш. Тормыш. Минем үземнең тормышым. Шуңа күрә, как бы, сез либо меня поддерживаете инде, либо сез не поддерживаете инде. Сезнең шул ике выбор гына. А өйләнергә или өйләнмәскә, ул кыз белән булырга, булмаска уже минем выборым. Шул. Аны таныштыру инде бит. Да, дусларыма А, таныштырган нәрсә белән. Дусларга таныштыру вообще кызык үтте, на самом деле. Без бит инде уеннан, ничек дип? Уймак. Уймак ясадык инде. Шуңа күрә алар бик аптырамадылар да. Без встречаться итәбез дигәчтен, алар, эй, без уже давно беләдер. Әниләр дә шулай диделәр инде, бөтенесе абыйлар да. Так без инде уже дуслар да. Мне кажется, без йөри башлаганчы ук уже әниләр белән танышып инде. Уже лично танышкан Ой, идем. ул вакытны вообще, ну, ну, на самом деле, вообще кызык әйбер, на самом деле, когда син вот мин сезгә кайтканны, мин ул вакытны бик помню. Сез бит блогер семьясы еще, бөтенесе снимать итәләр. Мин кайттым беренче вакытларны, вот помню. Без кайттык, о, и сразу әниең, улым, мине, мир, добрый вечер, сразу коронаны киеп куйдым. Конечно, әни, диде. Ну, плюс-минус. Безнең өйдә анда по сценарию шулай булырга тиеш. Ә без әйтә, Үз уйныйбыз, әйе. Әйе, шуны әйтә-әйтә, шул сүзләргә ышанып, действительно, ул миңа яраткан теща булды. Вот, белсәгез. Так что, шулай иттереп снимать итегез, вайннар. И вот, ул, ну, прикольно булды. Миңа действительно үземнең теге атмосфера сыман булып китте. Мин үземне төшергәч постоянно, и бик кызык булды, когда шундый семьяга эләккәч, который постоянно, ну, чук-чук снимать итәләр. Монда дүрт камера, син кайттың гына әле, и снимать итәләр сине. Прикольно. Вот. Нинди вопрос булган? Так, дальше миндә. Минем беренче мәхәббәтем исемен беләсеңме? Синең беренче мәхәббәтеңнең исеме? Эй. Юк. Юк, вот, видите, дальше доехали. Не, на самом деле, мы, вот то, что, по сути, кстати, с ними даже не общались по этому поводу, то, что безнең вот обычно бит инде вот кешеләр Танышалар дагын, потом син кем белән йөрдең, кем белән нәрсә эшләп йөрдең, тегесе белән нишләдең, монысы белән нәрсә, тегеләй болай, упрекать за то, что ты там что-то делала, тегесен эшләгәнең, болай эшләгәнең. Ну да. Вот, у нас такого, кстати, нету, что вот, допустим, что было до меня, как говорится, Абдуляй, да? Типа, даже песня бар, бар бит шундай җыр бар. Да, крафт. Вот. И без даже особо даже не вспоминаем аларны, сөйләшкән дә юк безнең ул темаларга вообще как бы булган булган, чё, ул бит инде булган, беткән, син барыбер анда кире кайтып аны вообще все равно син аны уже үзгәртә алмыйсың, нитә алмыйсың, шуңа күрә зачем вспоминать? Допустим, мин күпме кыз белән йөргән даже белмим дә, кемнәр белән ничә йөргән тоже белмим, вообще ничего не знаю. Вот прошлая жизнь, как говорится, я вообще ничего не знаю. Зачем это знать? Ә бит? Да, и дөрес вообще, согласен. Дальше. Әйдә дальше сора. Син минем тышкы кыяфәтемдә һәм холкымда нәрсә үзгәртер идең? Что бы ты хотел изменить во мне? Ну, мин бит инде аны э, үзгәртер дигәндә үзгәрттерә барам, сиңа сразу әйтә барам. В смысле үзгәрттерә барам? Ну вот миңа э, бу, бу вопросқа подходит одежда. Ә, Вот миңа вот иногда не нравится, вот э, как син үзеңә образларны подбирать итәсең. Мин вот уйлыйм әйме, э, вот мин аны вообще по-другому күрәм. Вот сез аны по-другому күрәсез, да, а мин аны вообще по-другому күрәм. Киләләр продавецлар, әйме, әйтәләр, менә бу мешковатый әйберне ки и йөре. Ә мин әйтәм, бу аны киялми, ул аңа не подходит, аңа менә мондый яркий әйбер кирәк, аны подчеркивает. Ул хәзер еще худеет, аның фигурасы мондый песочный була. Вообще белмисез дә бер нәрсә дә сез, барыгыз китен. Шулай дим инде. И вот шуңа күрә э, э, берәр нәрсә кирәк икән, берәр нәрсә кия икән, обязательно без икебез барабыз. Шул. Әни, э, Үзгәрттерим. Нәрсә ул холкым это характер. Характер? Характер, ну характер как характер. Болай инде вакытлар тегендей мондый вакытлар. Тегендей нинди? Нәрсә үзгәртер соң? Ну, үзгәрт. Белмим инде алай. Юк, у меня ошибка бөтен әйбердә. Бу инде шуңа ясалгандыр инде шул. Миңа бөтен әйбердә ошый ул шундый шәп, белсәгез. Юк инде эләкми. Эләкми точно. Табан алып куйдым. Юк, на самом деле, без бит инде безгә бер бергә ни үсәбез, бергә теге трансформацияләр үтәбез, э, психологияне изучать итәбез. Барыбер үзгәрешләр бит инде бар. Миңа шул үзгәрешләр. Как бы, что было до и после, конечно, разница бар. Э, вот, миңа хәзерге син ошыйсың, конечно. Вот, без бит инде безгә бергә воспитывать итәбез, нәрсә ошамый, сразу На самом деле, да, безнең бит инде тоже әйттек яңа гына, то, что безнең вот ошамый икән, ул бит инде холыкка даже относится бит инде. Вот син кызасың шулай итеп. Менә миңа, допустим, аның не нравится, аның әйткәне миңа тизрәк, тизрәк, әйдә, тизрәк, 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 тизрәк. Вот постоянно тизрәк, тизрәк, тизрәк. Киенә башлыйсың икән, басып торасың, дурак шикелле, яме? Бөтен синең ниләрең, э, ул Нервный клеткалар. Юк. Эшләгән эшләрең онытыла. Башыңдагы уйлар бетә. Шкафлар ачык тора. Име, син торасың басып шәрә, басып торасың, кайсын киергә микән? Иржан шунда килә. Тирек, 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 тирек. Син и так не знаешь, нәрсә киергә, син так нервный, име? Ну, тирек, тирек. Карап тора. Тирек, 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 тирек. Кайсын киергә микән? Әйе, син дә хыялланырга даже бирмисең миңа, понимаешь? Вот. Менә миңа шул сиңа не нравится. Вообще бесит, бесит, бесит. Ну, аны бит заранее же можно, наверное. Әй, син киләсең дә, киттек. Ничего, кая барабыз нәрсә? Син шул вакытта мин уже киеп тә өлгерергә тиеш. Юк, яра бу анда э, нәрсә теге ни. Вот 11-дә без э, должны быть менә монда съемкада инде. Э. Син әйтәсең, все, ярар. И 10:30. Так, нәрсә киергә микән? 10:45. Не знаю, нәрсә киергә микән, честное слово. Раушан, без ашыгабызмы, юкмы? Мин, конечно, мин аны кайнап, помидорга әйләнеп, тизрәк, тизрәк, тизрәк дигән, конечно. Менә шулай. Менә шулай яшибез. Менә шундый яшибез шулай. Дальше? Дальше. Мин әйтәмме? Мин әйтәм. Давай. Кайчан соңгы мәртәбә сиңа комплимент әйтәм? Һәм нинди комплимент? Да, былай уйласак, булмас. Если я так долго думаю, значит, давно их не было. Да. Понял свой косяк? Язып куям да, так, комплиментлар күбрәк. Ага. Не помню мин. Когда ты мне комплименты говорил? Какие ты мне комплименты вообще говорил? Вот косяк, косяк. Менә тапшырыбыз бетте. Бүгеннән соң. Бүгеннән соң. Вот матур платье синдә вообще, конечно, шуңа килешеп тора. Чик-чик-чик. Кайчан соңгы мәртәбә сиңа комплимент әйткәнем бар һәм нинди комплимент? Это уже игра, это уже не настоящая. Так-то. Все, значит, я жду от тебя комплимент. Все, ярар, язып куйдым инде. Минем элек йөргән егетем турында сторисларны карагач нинди хисләр кичердең? Бу Айдар турында барадыр инде. Бе, Айдар белән йөрмәм бит инде мин. Ну, күбесе бит инде белә, что сез йөргәнсез. Йөрмәдек, аны мин даже йөрдек дип әйтмәдек бит. Аны? Нет. У меня в актуальном есть Парни дигән. Бывший, блин, меня надо Бывший. удалить, пока он күрмәде. Бывший, нифига себе. Она там, короче, история есть про бывшего парня, который мне сказал, что я неблагодарная тварь. Вот, скорее всего, этот вопрос касается шуңа. Руслан Вот. син? А я Есенина, наверное, скорее всего, не читал. Юк, мин вообще синең страницаңа алай тикшергән юк. Честно. Юк, без белмибез. Или бу бүтән нәрсә турындамы? Шулмы? Хотя, вот видишь, ул аны даже белми. Күрмәгән. Миңа кирәк. Актуальным утыра, аңа дип. Чү, миңа керәсеңме син? Он не знает про это. Юк. Миңа кирәк түгел, у меня личная информация. Все, дальше. Мгм. Берәр кызның миңа чамадан тыш игътибар күрсәткәнен сизсәң, Әйе. нәрсә була дигәндер инде монда. А, типа ревность турында инде монда. Әйе. Сиңа, короче, берәр кыз күбрәк внимание күрсәтсә, инде син нишлисең? Ну, по сути, это сплошь и рядом. Кызлар и так, мне кажется, липнут и нитәр. То, что без бит инде блогерлар. По сути, нәрсә, для меня это как бы не түгел. Аның знакомый кызлары күп, ниләре күп. Мин к этому нормально отношусь, потому что почему? Ревность, ул бит инде все равно как болезнь. Это почему син ревнуешь? Потому что син не уверена в себе, в первую очередь. И именно поэтому син ревнуешь своего парня к другим девушкам. Я уверена, что он выбрал меня, любит меня, ярата. Именно китми, китми, даже если ките, даже если ките, если захочет, пусть, как бы, как говорится, вот так нужно относиться ко всему вообще, по сути. Он даже сезнең бар икән Мерседес машинагыз, ул миннән китә, бәреләм, там, ну ладно, булган, булган, чё. Купишь новую, как говорится, это тоже вот так же нужно относиться ко всему. Бөтенләй бергә шулай относиться итәргә кирәк. Ревности у меня нету к нему. Хотя была до этого, моңарчы бар иде, когда без йөри башлаган чакта гына, минем бар иде ул, вот әллә нинди кызларны карап утыра, әллә кемнәрне нитә, тегенсе монсы. Вот минем ул бар иде, хәзер ул юк вообще. Потому что я уверена в нем, то, что он не будет, не пойдет налево дип әйтик мине. Йөрмәячәк. И даже если что-то какие-то ниләр, это нужно, потому что без медийный личностьлар, и нам нужно так себя вести. Шуңа күрә и бит инде тормаячак болай иттереп теге тимәгез миңа, мин өйләнгән диеп. Торып алмый бит инде ул шулай иттереп. Естественно, он будет себя вести открыто, откровенно, как говорится, шулай иттереп будет себя вести нормально. И так же и я. Мин дә шулай дип себя веду, потому что без блогерлар, безгә так себя нужно подавать. Без открытые люди, без шулай ачык кешеләр, сөйләшәбез, йөрибез, гөләм. Шулай. Шәп, мондый вопрослар шәп. Давай дальше. Синдә. Бер аена ашауга күпме акча тотабыз? Без аена ашауга күпме акча тотабыз? Белмим даже. Без бит өйдә ашамыйбыз да бик күбесенчә. Без аена ничә сум акча тотабыз ашауга гына именно? Бу на самом деле очень сложный вопрос, потому что безнең акча санаган юк. Мин даже белмим үземнең, вообще даже үземнең күпме акча эшләгәнемне, потому что мин аны счетлаганым юк. Ну Честно, минем счетлаганым юк. Керә, керә, чыга, чыга, как говорится. Без теге тотып, менә дип кысып тоткан юк акчаны, конечно, теге, ой, акча юк, ничәргә, кая барырга дип. Акча бар, Аллага шөкер, җитә. Теләгән әйберне алабыз, теләгән әйберне ашыйбыз. Естественно, да көн саен теге лангустиннар ниләр ашап торган юк инде, но все равно без ач торган юк. Тем более чакырып торалар, Аллага шөкер. Әйе, рестораннарга чакырып торалар, килегез, төшерегез, пожалуйста, инде анда гел постоянно без йөрибез. Шуңа күрә белмим, мин белмим. Мин тоже белмим. Ош, белмим, мин кайтам ашарга бар син. Вот, следующий вопрос. Хыянәттә гафу итә алыр идеңме? Хыянәтне гафу итә алыр идеңме? Юк. Хыянәт это измена, да? Ә, а если син изменишь, то я этого не прощу. Ну, это, собственно, да, как бы взаимно. Взаимно. Все. Так, дальше. Син мине алдаган берәр очрак турында сөйлә. Син мине алдаган очрак. Нәрсә хәзер монда сөйлим аны. Яны өч ел сөйләмәдем. Юк, белмим алай нәрсә алган, алдаган чакларны. Белмим. Мин алдамыйм сине, потому что сразу әйткән, юк. Алдасам да ул барыбер көлке сымандыр инде, наверное, больше, да? Мин күрмим, да ди. Мин әйтә, да ди. Белмим. Мин алай алдаган юк сине, чынлап әйтәм. Искренний күзләр белән бит ана. Юк, алдаган юк сине, чынлап. Алдасам да барыр әйтер идем сиңа. Вот менә монда алдадым. Эй, син повелась инде дияр идем сиңа по-любому. Ну, безнең на самом деле бар инде шундый чаклар, когда без бер-беребезне алдалыйбыз дагы инде. Ул алдау теге иногда син даже пранк шикелле. Вот хәзер аны алдадыр, теге алдау ул безнең пранк инде. Алдалыйсың да инде шулай шулай алды. Чынлап мени, әй мени, әй. О, дип утыра утырасың, дип утырасың көлеп. Ул ягы Илсәнең көчлерәк, без даже вот утырганда мафия уйнаганда анда бит инде кирәк теге. Все, син мин мафия түгел дияргә кирәк. Ул яктан Илсә просто вообще как этот железный теге ни бункердагы сыман. Ну, кстати, алдау белми. Я не мафия. И без бөтенебез бергә ышанабыз. Конечно, син не мафия. Илүсә, как мафия может быть дип. И без ышанабыз аңа. Ә мин дә әйтәм, я, менә мондый күз, менә Я не мафия. Раушан, это Раушан! И вообще всегда шадиләр, блин. Потому что алдалый белмей. Потому что мин алдалый Аны алдалаган сразу сизеп була. Сездә минем бөтен... Мен как облубленного знаю. Минем бөтен эмоцияләр лицога чыга. Я, допустим, туалетка хочу, вот так вот эмоции минем. Шүкләр. Авырсың килгәндә ничек? Авырсың. Салкын булган ничесең? Уф. Уф. Йоклыйсың килгәндә? Хисләнгән чагым. Ә? Ничек? Хисләнгән чагым. Ә мин яраткан чагым. Ышандыгызмы? Икенче, өченче, ничәнчедер вопрос инде. Талашканнан соң кем беренче адым ясый? Правильный ответ дигән. Лайк, комментарий. Бу видео астында берәр ике комментарий языгыз инде, пожалуйста, яме, а то топка эләгергә кирәк безгә. И лайк куегыз, яме. Все, сөйләштек. Без талашканнан соң Раушан беренче килә. Обычно безнең шулайрак. Юк, миңа шундый чертасы ошый еще Раушанның. Он, допустим, мин тек кызган чакта Раушан тыңлый. Ну, то есть нету такого, что утырасың да, Шун миңа тоже шулай дип, әйткән булса име, без по-любому теге бәргәләшеп беткән инде чистый. Вот мин теге Ну, мин шуны аңлыйм инде, понятное дело, шуны тыныч кына утырам. Шуңа күрә тыныч кына тыңлый. И тыныч кына тыңлый тыңлый да, вакыт үтә дә, аннан соң килә. И, кил әле. Бу бик идеализировать иттең инде син. Ну, шулай әйтмә обычно безнең. Сөйтеп, әй, кил әле. Эй, син бит минем песием. И, песием. Сөйтеп килеп җитә, шулай итеп, короче, без аннан соң инде тыныч кына, аннан соң уже тонны сбавлять итеп, тыныч кына обсуждать итеп бетерәбез дә. Син виноват дип, шулай итеп. Вопрос? Көтәм синнән. Булдымыни? Сөйләп тор. Ярар. Мин булмасам, син таныла алыр идеңме? Ничек мин вообще кеше булыр идемме, что ли? Мин бер елка булыр идем в лесу. Кукуруз, кукуруз. Кукуруз. Әйтәм, әйтәм, кичә миңа язалар, син генә Раушанны кеше иттең, дип, ә? Әйтәм, син моңарчы кеше булмаганың, син булганың кукуруз. Нәрсә килде сразу башыма? Әйтәм, син булганың кукуруз. Белдеңме? Син моңарчы кеше булмагансың. Эй, Эй, минем кукурузым бит ул, кукуруз. Кукуруз яратам. Особенно жареный дигән тагын. Жар, юк, тәмле алар бит. А вот менә сиңа шундый вопрос. Татар блогерлары арасында дуслык бармы? Татар блогерлары арасында дуслык бармы? Ә, мин бер ел, бер ел ярым элек әйткән булыр идем, әйе дип. Хәзер, хәзер әйтәм, юк дип. Не. Чөнки Вот, без, допустим, вот Резеда белән. Э, юк дип әйтерим, чөнки, ну, юк дип әйтсәң тоже инде хәзер. Ну, бөтенесенә түгел. Ну, не обобщать, имеется в виду в целом, да. Э, барыбер дә инде дуслар ул күп булмый. Дуслык ул инде теге сөйләшеп привет пока нормально, алай була нормально. Э, но күп блогерлар арасында бер-берсенә бер-берсе арасында көнчелек күп. Көнчелек күп. Э, ну, мин әйтер э, общение из-за взаимовыгоды дияр идем еще. Ә еще бер-берсеннән бер-берсеннән теге һәм мин моны менә сөйләшәм, общаюсь, потому Меня что отметит, да, она меня отметит, и минем инде подписчиклар күбәя. Күбесе еще шулай дип уйлый. Ну, а так без общаемся күп кеше белән общаемся. Ну да, безнең кстати. Теге алай әйтмәс идем инде инде то, что безнең ни. Без общаемся, сөйләшәбез, но инде теге на расстоянии всех держим, потому что бөтенләй все сөяргә тоже не стоит, как говорится. Потому что мин уже бер пештем, җиткән. Шуннан соң хәзер, ну бар инде бар, э, прям юк дип әйтмәс идем, но бар. Бар сөйләшергә була, но күбесе инде э, вот шул ради выгоды, э, ревностно относятся к друг другу. Көнчелек күп. Вот шул. Так, монысы булды. Мин синең телефонны тикшерәмме? Кстати, вообще безнең бит бик шәп. Мин вообще Илсәнең телефон алдым да бер көнне. Мин аның паролен белә дим, әллә кайчаннан инде уже. Кердем настройкага, мин потому что арыдым ул парольне набирать итәргә. Кердем настройкага, аның 13 iPhone, мин тиз генә Face ID настроить иттем дә, все, бетте, бүтән как бы парольне набирать итәргә кирәк түгел, просто лицо показал да кердең киттең. А болай тикшерү юк инде, то есть мин просто нәрсәгә керергә могу. Миңа иногда съемкага ике телефон кирәк булырга может, заметки ачарга, текстны нитергә өчен. Без вообще безнең телефоннар бер-беребезне алабыз. Әйе, тикшерәбез. Ну, прям сидеть там, бу кемне язышам икән, бу кем тагын, монысы нәрсә бу, былай. Нет, такого нет. Без инде тикшерү юк, а былай бер-беребезнең телефоннарын алабыз, даже без мә, ну, пожалуйста, что... бирәбез, потому что безнең скрывать итәргә нәрсә юк, бер нәрсә. Да, скрывать нечего, как говорится, и доверие көчле. Шуңа күрә безнең телефоннар бер-беребезнекен алып чыгып та китәргә можем, ничего можем не говорить дигәндәй. Вот поэтому в этом плане нормально все. Да, ансы шәп. Миңа да бик ошый. Сиңа э, биргән иң кыйммәтле бүләк. Син миңа биргән кыйммәтле бүләк. Вот дөрес әйттең син аны әйттердең. Меня, Скорее всего, вот это. Меня самый э, не еще э, без бит инде предложение ясадык. Ул бик, кстати, интересный, бик прикольный, романтичный булды, естественно, мин не аны ясадым. И не э, вот бер төнне йоклагачтын, без мин иртән торам. Ну, бу бүләк действительно прям вот не то чтобы дорогой даже был, аны добывать итәргә бик кыен булды на самом деле, потому что ул вакытта реклама да юк иде почти что. Занимать итәргә дә акча бик юк иде. Без аны просто вот с нитки бөтенесен җыеп, ну, бик кыйммәтле үземә әйтерим бүләк ул. Вот, и йоклагачтын иртән торабыз, мин тордым да, сразу секунда үтте, мин аның кулын алам, карыйм ул кольцога, син минеке, и яктым. Әй, бу нишли соң әйтәм. Кая, кая кулың, кая кулың дип әйтәм нәрсә. Инде кая кулны карый. Инде карый. Әле кая? Это икерет. Әйтәм, нишли бу җүләр. Ну, потому что прям, ну, меня бик шуел, меня, минем гордость. Гордость? Меня бик шуел вообще, шәпский. Шундый представлять кәнин, плюс-минус. Хыял иде инде үзе. Вот. Так. Кайсы сүзем синең күңелеңә күңелеңә тиде? Миңа шундый вопрослар, вот прям уйлап торасың, уйлыйсың, уйлыйсың. Нинди сүз? Может, син беләсеңдер? Кайсы сүздән соң мин прям ачуланып карап тордым сиңа или аптырап карап тордым? Юк, мондый сүз. Не знаю. Белмим. Син дә белмисең, мин тоже белмим. Юк андый сүз, представляете? Ну, пока искә төшми вообще. Искә төшсә әйтербез. Әйдә дальше. Кайчан соңгы тапкыр миңа ачуың чыкты? Кичә ачу чыкты. Претензия белән әйтә әле аны. Кичә? Мине ниттең бит, сүктең бит. Ни сен литиктан әйбер алганга. А чё, миннән үзем акча калдым да. Аның өчен зато миңа еще прилетело. Син монда акчаны тратишь. Как сиңа доверять ты? Еще монда акча. Шуңа акча чыкты. Ярар. Ну, сөйләштек бит инде. Нормально. Ярар, да. Все. Давай. Ну, монда бит инде әйттеләр, язарга дип, әйтергә дип, шуңа сөйләдем инде. Сөйлә, сөйлә. Ярар дип. Һәм инде? Соңгы тапкыр кайсы дустың белән минем турыда һәм нәрсә дип сөйләштең? Бу Хайруш беләндер инде. Безнең әйе, безнең, кстати, ни бар психолог, коуч, исеме ана сенсей. Может, беләсез, может, белмисездер. Э, по совместительству наш друг теперь, По совместительству наш друг, әйе, ул э, безнең семейный психолог дисәң дә була, потому что э, бөтен әйберне аңа сөйләп була, и ул сиңа дөрес фикерне әйтә, дөрес выходны әйтә. Направит, то есть имеется в виду, да? Направит в нужном направлении. Вот син уйлыйсың, ди, допустим, Илүсә нигә мондый маникюр ясады? Мин бит бу маникюрны яратмыйм. Нигә бу төстә аны ясады ул? Э, ул бит аны белә, бу миңа по-любому со злостью ясаган. Ул мине яратмый. Мин все киттем, без аерылышабыз. И э, шулай итеп язасың, и ул әйтә сиңа, Ничә дурак, что ли, син? Плюс-минус инде. Алай булмый инде. Бу синең э, в третьем классе, в шестом Б, э, ну, в шестом Б классе, допустим, инәйме, синең булган травма детства, шуны син хәзер догонять итәсең дип, э, шулай итеп сөйләп билә, раскладывать итә дип. И шундый, ну, как бы дөрес ответка килә инде, в общем, грубо говоря. Угу. Зәфир турында мин турында? Ну-ка. Последний раз ма? Э? Последний раз э, шул дуслар турында сөйләштек как раз таки. Нәрсә бу дуслар белән больше не общаешься дип. Безнең просто бар ни э, круг общения, без аны называем коммуналка. Мин даже сериаллар төшерәм ул коммуналка турында. Э, вот. И бер мәлне, короче, будет секретная информация? Секретный? Ну, никто не знает. Никто не знает. Вот сез беләсез инде хәзер. Э, ну, бер мәлне, короче, просто перестали общаться. Э, ике яктан да. И мин вообще просто, ну, места не находил, потому что, во-первых, э, эмоционально видно, что человек чуть-чуть понизился на уровне инде дисәң. И ни сөйләшергә кешесе бетә. Э, каядыр барырга ни урыны. Син переживал, то что хәзер все, все. Все на меня китә дип, конечно, мин переживать иттем. Ха, бөтен сөйләшүләр мин белән була, бөтен барулар минем белән була, мин не выдержу мондый. Мин үземнең выгодны эзләп йөрдем әле анда беренчедән. Я так и думала инде. Шуңа күрә, ну, вообще на самом деле, просто уж как бы синнән дә караганда эмоциональный әйбәт булсын. Вообще, мин әйтәм, нәрсә дип. Э, хатын-кыз 42 тысячи слов көнгә әйтергә. 23. 23? А мужчина 2 раза, ну, 3000 әйме, допустим. И ул аны Слов должен в день говорить. То есть 23 мең э, сүз сөйләшергә тиеш хатын-кыз көненә. А если ул аны әйтеп бетерми икән, Ул инде как, как гной собирается, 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 и инде, естественно, соң кемгә? Кем, кем ближайший безнең? Естественно. А безнең И бөтен, бөтен шул гной чыга, и все. И вот так вот рушатся семьи. Вот шуңа күрә хатын-кызга кирәк в любом случае бер подругасы, әнисеме анда, белмим, әбисеме, подругасымы, ниеме. Потому что хатын-кыз хатын-кыз белән сөйләшеп, алар бер-берсе белән аларның сүзе бетми мәңге дә. А вот мужик аны түзә алмый, потому что ул аны аңламый. Ничек шуңа әле көн саен бытык-бытык килеп утырырга була дип уйлый. Потому что аның уже беткән, уже запасы беткән. Ул көненә 3000 сүз сөйләшә всего лишь. 23 мең и 3 меңнең разница күрәсез бит инде. Күпме? Естественно, мужиклар түзми. Шуңа күрә уже туеп бетәләр. Инде все, бетәме бу, юкмы, все. Син әле һаман әле син сөйли генә башладың, ул уже туеп бетте. Шуңа күрә инде кирәк һәрбер хатын-кызга сөйләшергә бер кеше. Әйе. Чтоб вот это вот все выходило. Аңа ул кирәкми ул бөтен син сөйләгән сүзләрең. Шуңа күрә кирәк подруга Әйе, булгач, сезнең шуңа күрә. подругагыз юк икән, заводите аны. Ни, Обязательно. керәсез от нидә? Кстати, бар вроде как такие даже места, где ни. А что вот всякие женские Әйе, круглар? вот, без, кстати, запускаем скоро женский круглар. Мин Женский круглар, Мин хәзер вообще вообще, мне вас- кажется, сплошь и рядом везде все это женский проводят. круглары кирәк Шунда вообще. даже барырга, познакомиться, тоже шундый ук хатын-кызлар тоже, которые, не знаю, общение эзлиләр. Шуларга просто барырга, сөйләшергә, общаться, вот, подружиться, номерларын алырга и начать сезгә общаться. Әйе, ул Вот. женский круглар не только хатын-кызга кирәк, но и мужикка, чтобы мужик аңласын, что аңа күп сөйләшергә кирәк. Шул женский кругка билет алып, аңа подарить итеп, бар анда общаться итеп, бөтенләй сөйләшеп, рәхәтләнеп кайт, и потом уже как бы и семья А нормально. еще, кстати, мужиклар бар, которые не ревнуют, что вот хәзер анда бара, Нәрсә сөйләшә. берәр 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 мужик таба, нитә, монча бери. Ну, ансы да уж, ну, нормальный женский кругын табырга кирәк. Менә безнеке. Давай дальше. Безнеке нормально булырга тиеш. Мин сүгенәмме? Ой, он запрещает мне ругаться. Бездә күбрәк мин сүгенәм. Бездә күбрәк мин сүгенәм, шуңа күрә шуны инде. Тагын. Все җитте, сүгенмә, сүгенмә, сүгенмә. Ул безгә вот кызларга без бергә кызлар белән бергә бөтенебез күрешәбез икән, тотынабыз инде тегесе. Уф. Сүгенмәгез җитте инде. Даже, короче, ул запрет бер көнне куя. Безнең командада бүтән беркем дә сүгенми. Ну, ул озак булмады инде, барыбер. Вот. Равшан сүгенә, ну, әз сүгенә. Не. Ну, мин просто культурный семьядан, Әй, Азнакайдан, әй. между прочим. Эй, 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 эй. Хамиме? Әй. Так. Туйга чакырылачак кунакларга бәйле нинди бәхәсләр чыкты? Туйга чакырылачак кунакларга бәйле нинди бәхәсләр чыкты? Аңламадың? Юк. Вопросны. Подарклармы или что? Юк, туйга кагылышлы теге кемнәрне чакырырга, кемнәрне чакырмаска, скорее всего, вот это вот все касается. Туй туйга карата нинди спорлар? Вот, какие споры у нас были насчет свадьбы? У нас насчет свадьбы споров особо таких не было. У Просто нас мин идеальный шәп иттереп эшләдем аны просто. Вот, решай, пока, давай. Не, на самом деле, миңа безнең организатор бар. бер По бер сути. әйбер генә ошамады шул вот, ну, яратасыз мине сөйләшергә, без килдек собраниега шул вот свадьба турында инде. И болар давай. Организатор хатын-кыз әйбернең. Вообще, вот сөйләшеп куя. Аңа вообще просто әйтә, о, коробка. Блин, коробканы күрдеңме? Блин, шундый ул, мондый, тегендәй, шунда был. Ана син менә болай әйтсәң ничек була, болай әйтсәң ничек була. И шулай сөйләшәләр прям. А миңа бит инде кирәк, мин бит инде мужик, мин все, килдең, все, бу коробка 3 штук булырга тиеш, монда монысы булырга тиеш, монысы булмаса булмасын, все, монысы кирәк, менә шул 3 сум кирәк, менә бирдең, булды, киттең, все, пока. 5 секунд миңа җитә. Ә сезгә күп сөйләшергә кирәк, шул миңа ошамады, а в остальном как бы все нормально. Безнең да шул әйбәт булды, то, что без определили стиль свадьбы. Әй, Безнең кызык стиль- уйлап таптык, ә, безнең. Стильно уйлап таптык, булды, все обговорили. По сути, безнең теге без ошаганнар ошан белән. Шуңа күрә безнең особо таких разногласий насчет свадьбы не было. Вот. Да, безгә иногда даже әйтәләр, сезнең даже көлүегез похожий, ди, вообще идентичный. Вот. Вот шуңа күрә шулай шулай дип уйлыйбыз да, әйе, ярар, все булды. Безнең организатор решает бөтен әйберләрне. Аңа әйттек, ышанабыз инде, калдырдык, бөтен әйберне ул эшли. Вот, без инде теге ярар, давай, язым кирәк. Ярар, кая җибәрәсең, ничесе, ярар, все булды. Шуның белән бетте. Да, монсы. Туй турында да сол безнең бәхәсләр ниләр булмады. Никахсыз бергә яшәвегездә әти-әни, туганнарың э, каршы нинди булды? Карашы нинди булды? Э, Да, э, Рошан абыегыз что-то этот косячит әле. Никахсыз. Никахсыз бергә яшәвегездә әти-әни, туганнарың карашы нинди булды? Кстати, безгә именно әти-әниләр ягыннан, вообще Рошанның якларыннан да, минем яктан да бер ни сүз дә булмады. Вообще, никаких отрицаний, никаких там положительных, ничего, короче, не было. Вообще, яшисезме? Ярар, йөри башладыгызмы? Ярар, все, булды. Бәхетле булыгыз. Ярар, өйләнегез. Диделәр дә генә инде бер бер ике тапкыр. Анасы мин әйттем, без үзебез беләбез. Не касайтесь, кысылмагыз, ярар булды. Шуннан соң бетте. Вот без өйләнәбез дигәч, ярар, все, ярар, нишлибез? Нишләргә кирәк? Ярар, все булды. Безнең не было такого, что өйләнегез, никахсыз яшәргә ярамый, алай итмәгез, болай итмәгез, такого не было. Ни тияктан, ни бияктан, шуңа күрә кысылмыйлар особо. Шунысы яхшы әйбәт. Тык, тык, тык. Нинди юк кына әйбер өчен сиңа үпкәли алам? Ну, прям үпкәли алам дия алмәсең инде. Мин вообще э, за такие отношения... Э, Мин үпкәлим. А син үпкәлисең? Мин. Ну, вообще, мин за такие отношения, тукта сөйләдем әле, э, где на друг другу не обижаются. Үпкәлә, үпкәләмиләр. Мин үпкәлим. Ну, син э, аны бит инде на 100% Үпкәләсәң әйдә үпкәлә. Вот, э, и прям шундый, прям үпкәли торган әйберне әйтә алмыйм. Но шул тизрәк кадер инде, наверное, постоянно. Әйтәсең, әйтәсең. Мин аңа ачу чыга бит. Ачу Аңа үпкәләмим мин. Аңа минем ачу чыга. Ну, башта Ә үпкәлим. Вниманиега үпкәлидер инде син, мин не, не, не настолько много внимания җитмидер апагызга. Апагызга. Шуңа ул бик үпкәлидер, внимание миңа кирәк, миңа сүзләр кирәк, комплиментлар кирәк, көн саен әйтә. Менә әйтәр комплиментың юк. Оказывается, оказалось, мин аны белмәс идем дә, монда килмәгән булсам. Энди, представляете, психологический монда дигән сөйләшү бик парларны сближать итә торган программагыз шәпский. Белергә дигән косякларны. Әйе, белергә косякларны, бер-беребезне белергә. Мин укыдым инде хәзер, миңа косячтыр ярамый. Э? Өйләнешкәч, безнең гаиләдә акча э, кем кулында булачак? Угу. Вопрос. А миңа ул не вопрос. Ну, мы уже говорили, мои деньги это мои деньги. Вообще-то. Твои деньги это тоже мои деньги. Ну да. Ха, нишлибез инде? Бик шулай була инде. Әйдә решим бит Коранда да монда. Коранда да шулай язылган бит инде ул. А вообще Коранда язылган. Чынлыкта дагын, чынбарлык. Э, хатын-кыз ның эшлисе килсә эшли то есть аның ул обязательность обязательность түгел то что хатын кыз эшләргә тиеш дигән сүз юк хатын кызның эшлисе килә икән ул эшли ул эшләргә тиеш шундый эштә үзе яратып башкара торган эш булырга тиеш чтоб аның энергиясе теге әллә нинди бер әйбергә китмәсенгә чтоб ул анда допустим китә бара эшли арып кайта и опять монда семьяга да тоже кирәк бит инде хатын кыз учакны сүндермичә теге саклап торучы бит инде по факту шулай дип атала бит инде вот и шул ә синең дә учагың уже сүнгән естественно син анда аны ничек тотасың син аны тотып ничек тотасың син аны уже синең аңа уже хәлең юк шуңа күрә әйтелгән шуңа күрә коранда да әйтелгән хатын кыз эшләргә тиеш шундый эштә ә, үзе башкарып яратып башкара торган эш булырга тиеш Чтоб ул анда барды, энтузиазм белән эшләде, нитте, кайтты, ха-ха-ха, я, кайтты монда, эй, эшләп кайттым, рәхәт, эй, давай, анда ашарына пешерә, бии, бери, балаларын үбә, ирен үбә дигәндәй. Вот шулай итеп барса, вот как раз таки шундый эштә эшләп, инде э, акча эшләсә, Инде ул, тем более ул акчалы да эш булса, инде акча китерә торган эш булса, тем более да лучше. И эти деньги она должна тратить на себя. То есть, Коранда язылган, шулай дип, үзенең хатын-кызның эшләгән акчасы үзенеке булырга тиеш, ул үзенең э, мәнфәгатьләрен итергә тиеш инде. И э, ир кеше эшләргә тиеш как раз таки э, для обеспечения семьи. Угу. И обеспечить должен инде семьяны полностью карарга тиеш. Финансы якларын мужик өстендә булырга тиеш инде. Ну, үзе мужик та инде, естественно, ни, үзен мужик дип шутлый, когда ул семьяны обеспечить может, когда ул шундый менә алып килә өйгә, теге мамонт мамонт алып бирә. Кайтып бирә, мәгез, ашагыз. Теге бөтен внешний политиканы мужик алып бара инде, бөтен внутренний политиканы кыз алып бара, хатын. Шуңа күрә инде и семьяны, естественно, карый. Ир кеше обеспечивает семью дигәндәй. Вот шул. Син, мин. Син бугай. Кайсыбыз блогын остарак алып бара? Короныгызны салыгыз, я, Раушан Рамиль, чәчә. Ну, ул бей подписчиклар белән күренәдер инде. Синдә 160 как-никак. 160, минем 160 ул да за 2,5 года. Ә синеке? Ну, за полгода. Ну вот. Юк, я считаю, что Раушанның блогын карарга кызыграк, чем минекен. Так что подписывайтесь. Утырасыз монда. Безне карап. Раушан, нижнее подчеркивание, мин. Мына әйтергә ярыйдыр. Вот, карагыз. Юк инде икебездән нормаль алып барабыз. Юк, икебез дә кызып барабыз. У всех своя фишка дигән. Әйе, ул бит кызык сериал караган сыман. Без бит инде изначально сөйләштек, бу сериал сыман барсын дип. Без утырган идек, без бит инде э, уеннан уймак чыгарган алдыннан әле утырып сөйләшкән идек, идеяларны сөйләгән идек. Вот менә мондый сериал булса кызыграк та була. Без башта просто вайннар төшерәбез дип уйлаган идек бит инде. Шундый идея булган, а потом уйга килде мондый идея, то что вот еще историяларда сериал сыман төшерергә, чтобы прям кеше көн саен карасын өчен. Э, Рошан, уже бит инде тогда, когда без әле уйнаган чакта да инде Рошан күченгән уже миндә яшәгән. Ул вакытны ук, чтобы безнең уже уен теге как будто чын реализоваться, реализоваться иткән сеңә түгел, как реальность күренсенгә. Инде уенны инде настолько заигрались, что без уже тогда уже начали жить вместе. Безгә дә, безгә язалар и даже, вот, Илюся, сез бүген көн үтте, кызык булмады, вообще, син нәрсә төшереп йөрисең монда? Сиңа да шулай дип язалар бит инде, ой, бүген Равшан булмады, кызык түгел дип, тегеләй болай. Вот. Шуңа күрә безгә, икебезгә дә подписывайтесь инде. Болай булгач. Болай булгач. Ә, мин сиңа беренче тапкыр кайчан һәм кайда үптем? Ай, я помню. Мин числосын да беләм. 26 августа мы, Октября. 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 Числосын беләбез, потому что безнең ул число уже ни. 26-сы дип әйтәбез. Ул как раз первый раз, когда он сказал, признался. Что влюбился, да, признался. И вот тогда он поцеловал. Ай, ул разговорларны бик помню әле мин вообще без э, после дня рождения уже э. Сәгать уникеләр иде бергә яттык та инде э, әле не встречались монда сөйләргә бергә яттык но просто яттык просто негде место шулай дип атмас яттык та инде и сөйләшә сөйләшә башладык та инде и Мин еще помню шул моментларны, короче. Без менә просто машинада барабыз, мин аны сөйләгән идем уже. Э, просто машинада барабыз. И, ну, как бы просто, вот, допустим, тәрәзәгә карадык. И бер мгновение да инде бер-беребезгә карадык. И шундый теге бар бит инде кинодагы сыман сердечкалар пиу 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 пиу. Былай торып карыйбыз, и монда фу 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 фу. Сразу птички летают, сразу любовь монда теге. Ул мизгелләрне мин помню. Э, и шул шуннан соң, наверное, сразу было понятно то, что мы друг в друга влюбились инде, бер беребезгә гашыйк булдык. А еще он говорит миңа, менә шулай мы играли, играли с тобой, и в итоге влюбились дип миңа әйтә. Э. Әйтәм, ничек инде дим инде. Менә уйнадык кылайык та инде, әйтәм, а кем влюбился-то? Это мин влюбился сиңа ди. Шулай дип признаваться итте миңа. Э. Э. Прикольный моментлар була, конечно. Синең өчен идеаль парлар ул кемнәр? Ну, миңа Лерчикларның ошый. Э, блогер Лерчик, белсәгез, белмәсәгез, Артем и Лерчик. Аларның бик отношенияләре прикольный. Алар тоже бергә всегда йөриләр, снимать итәләр, бергә бизнес башкаралар. Э, миңа бик отношенияләрен алың. Шундый светлый, э, бер-берсен яраталар, күренеп тора инде. Искренне яраталар сразу же. Вот, шуларның бер. Ну, алар бит тоже в любом случае безгә показывают, что, как говорится, как мы хотим, мы позволяем дигәндәй. Шул шикелле. Ну да, миңа тоже аларның отношенияләре ошый. Ошый. Ну, вот, шуларны күбрәк. Ну, мин вообще идеальные отношения, вот, представляю инде тоже, уже, допустим, вот, 60-70 яшьләр инде, без беребез, икебез где-то путешествие итеп ятабыз, э, кулларга ну, былай торып алып, гуляй итеп шунда, берәр морда, сөйләшеп бер-беребез, шулай иттереп яр, яр, яр буенда йөреп, ах, мечтать итәм әле мин. Я же говорю, мечтатель. Вообще, ну. Булды, менә шундый кызык Ә мин вообще выпуск булды Мин бүген безнең. Раушанны готовила әле, әйтим нәрсә дип әйттем. Син беләсеңме соң, әйтәм, мин яраткан төсне. Алар да сораячаклар бүген, мин әйтәм. По-любому. Төсне сорамаганнар. Ни төс минем яраткан? Розовый, яркий шундый, вот чехолың синең шундый төстә. Розовый. Вообще яркий цветлар ярата. Все, без молодцы, сез тоже молодцы. Монда барып җиткәч, монда карагач инде лайкларны куйгыз, обязательно комментарийларны языгыз. Без сезне бик яратабыз. Всем пока-пока. Син кемне яратам дидең? Э, сине яратам. Все, давайте, пока-пока.